Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Хайырлы көн, Чулпан Айдаровна, безнең менә Татар-информ мәгълүмат агентлыгының татар редакциясе шундый бер яңа проект башлап җибәрде. Зөһрә ярдәме белән без республика балалар клиник хастаханәсеннән төрле профильле табибларны чакырып, татарча менә шулай әңгәмә корабыз. Бездә булды педиатр, психолог һәм менә бүген сезне нефрологны чакырдык. Бүген инде без балаларда бөер авырулар турында, бөер инфекциялар турында сөйләшербез. Менә балаларда сидек юллары инфекциялары ничә яшьтән башлана, ничә яшьтән күзәтелә башлый һәм менә нинди авырулар китереп чыгара бу инфекциялар. Башта шундыйдыр, ниндидер бер гомуми мәгълүмат. Хәерле көн. Рәхмәт сезнең мине монда чакырган өчен. Бик зур эш башлап җибәргәнсез, Зөләйха белән. Сезгә уңышлар телим. Гадәттә безнең җәмгыятьтә балаларда сидек юлы инфекциялары еш очрый дип уйлыйлар, нишләптер. Әлбәттә инде ул теге йөрәк һәм сулыш системалары авыруларына караганда, әмма балаларда сидек юлы инфекциялары туганнан ук башлана. Һәм кызганычка каршы соңгы елларны без аларның күбәйгәнен күзәтәбез. Ул елдан-ел арта бара. Бүгенге көндә балаларда сидек инфекциялары 18 очрак 1000-гә тәшкил итә. 1018 очрак тәшкил итә. Әлбәттә ул күбрәк малайларда була, яшь балаларда. Ул 4 тапкыр кызларга караганчы, аннан инде үсә төшкәч кызларда күбәя башлый. Моның сәбәбе нәрсәдә сидек юллары инфекциясының үсү? Беренчедән, әлбәттә, ул ата-аналарның бик сәламәт булмауы. Әниләр күбрәк авырулар безнең хәзер, аларның бик күп кенә соматик, гинекология авырулары күп, һәм алар үзләре дә күп вакытта шул сидек юлы инфекцияларын үткәрәләр йөкле вакытында. Икенче вакыт ул балаларның иртәрәк тууы, аз килограмм дигәндә җитешмичә туу дип әйтик. Сез бит беләсез, бүгенге көндә без 500 грамм балаларны да саклап калабыз. Әлбәттә, алар җитешмәгән була инде, аларның биерләре дә шундый җитешмәгән була. Һәм бу да риск була бу инфекциялар өчен. Менә аның билгеләре нинди була? Менә бик кечкенә балаларда симптомнары дип әйтим инде. Кайчан әниләр игътибар итәргә тиеш? Бала җылыймы, менә ничек? Күп вакытны ул симптомсыз да була. Аның клиникасы да булырга мөмкин түгел. Һәм ул ешрак шулай була да инде. Чөнки күп кенә вакытны безнең диспансеризация бар бит инде 1 яшькә хәтле балаларның. Һәм алар күбесе 3 айда моча бирә, анализлар бирә башлыйлар. Сидек анализы бирәләр. Һәм шунда кинәт кенә үзгәрешләр табалар. Һәм шуңа күрә ул клиникасы булмаска да мөмкин. Әлбәттә, клиникада булырга мөмкин. Ул температуралар белән инде алар ашаудан да туктыйлар, веслары да артмый. Андый чираклар да була. Һәм күп вакытны бүгенге көндә инде biz сидек юлларындагы инфекцияларны сидек юллары җитешмәгән система белән катнаш күрәбез. Ул инде уртер гидронефроз дибез, сидек бәүл рефлюксы дигән авырулар бар безнең. Һәм аларның саны бүгенге көнгә арта. Ул бик авыр категория дип әйтергә кирәк балаларның. Безнең республика хастаханәсендә без күбрәк шул балалар белән шөгыльләнәбез. Аларда инфекция авыррак үтә. Аларга дәвалану хастаханәдә дә кирәк була. Һәм аларны нефрологлар белән урологлар бергә алып бара инде. Күп вакытта аларга операциялар да үтәргә кирәк була. Һәм аларда ул бөер инфекциялары, алар хроник процесска әйләнәләр. Хроник авыруларга әйләнәләр. Хроник авыруга әйләнмәсен өчен нинди авыруга әйләнмәсен өчен аны йөкле вакытта башларга тиеш. Ул вакытында УЗИ үтәргә тиеш. Чөнки скрининг ясаганда УЗИда анда инде ул үзгәрешләрне күрәләр. УЗИ баланың почкалары, анда биерләрендәме, бүтән ниләрендә үзгәрешләр күренә башлый инде. Аннан әнисенә ширләмәскә кирәк авырлы вакытны. Вакытында сидекләрен биреп, әгәр дә дәвалау кирәк икән, дәваланырга кирәк. Чөнки әнине дәваламасак,
балаларда яшь вакытны менә шул беренче айларны бу инфекцияларда күзәтелергә мөмкин. Менә пиелонефрит дигән авырту бар бугай Әйе. ахраймы? Ул да шул балага күчә инде димәк. Ул күчә дип әйтеп булмый инде, но аларның риск арта дип әйтәбез ул балаларда. Анасында бөер ялкынсынуы булса, балада да аның риске бик зур була. Ә йөкле хатын-кызларны ул очракта антибиотиклар белән дәвалыйлармы? Әйе, ул инде клиникадан тора, температуралар белән дә булырга мөмкин инде. Ул сидек анализлары да үзгәрә. Әлбәттә, аларны хастаханәдә, әле ул срогына карап, теге беренче триместрме, икенчеме, аңа карап та дәваланалар. Гадәттә без инде антибиотиклар йөкле вакытны кулланырга ярый торган антибиотиклар белән дәвалыйбыз. Һәм инде әниләргә истә тотырга кирәк. Аларның анализлары әшәке булса йөкле вакытны, үз балаларының да вакытында сидек анализларын биреп, бик игътибарлы булырга кирәк. Менә сез әйттегез, операцияләрдә ясала инде. Менә кайсы очракларда бу инде бик запущенныймы, нинди авырулар? Юк, мин әйткәнемчә, сидек юлларының җитешмәве дә бар бит. Анда күп кенә пороки развития дип инде урысча була. Алар менә уртер гидронефроз, ул сидек юлларында су җыелу дип атала. Ул вакытта инде аны без урологлар белән бергә дәвалыйбыз. Чөнки күп кенә вакытта аларга операция кирәк була. Шул суны суыртып алырга кирәк. Суыртып алмыйлар инде, алар анда пластикалар ясыйлар, аларның үзләренең ниләре бар инде. Без аларны башта хастаханәгә салабыз инде, аннан рентгеннар ясап, ул ниләрнең ни кадәрле авыр хәлдә икән күрәбез ул гидронефрозларның ниләрне. Аннан инде операция ясыйбыз, булай нитеп кенә дәвалыйбыз дарулар белән генә. Ә ничә яшьлек балаларга да күбрәк операциялар үткәрәләр? Ул яшьтән тормый, ул менә шуларның үзгәрешнең ни кадәрле авыр булуыннан тора. Балаларга безнең тугачтан да ясалган бар операциялар. Һәм аларның киләчәктә прогнозы да әйбәтрәк була. Без вакытында ясасак операцияларны, аларның пиелонефриттан көчәйми. Һәм алар яхшырак үзләрен хис итәләр инде. Хроник процесска да әйләнмәскә мөмкин. Менә кыз балаларны бит инде үскәч әни буласалары бар, әйме? Менә шул кичкенәдән бөерләренә салкын тидергән балалар үсә төшкәч, кияүгә чыккач, бала табыр вакыт җиткәч, нинди проблемаларга юлыгырга мөмкин? Әгәр инде менә бөерләре кичкенәдән авырту булса, йөклелеккә узу проблемасы булырга мөмкинме? Анда әниләрдә әлбәттә проблемалар була. Әлбәттә пиелонефрит бәләкәй чакны обострение кискенләшү торса, ул әлбәттә бик олы риск була инде йөкле вакытны. Аларның без пиелонефритның кискенләшүен дәвалыйбыз да, аннан алар йөккә дә узмаска мөмкиннәр. Аннан төрле авырулар бар. Пиелонефрит ул бит бер генә авыр әле бөер ширләренең. Тагын гломерулонефрит дигән ширләр бар. Ансы аннан да авыррак. Пиелонефритта алар узарга да мөмкин, бала да табырга. Ну, авыррак булырга мөмкин инде. Ә гломерулонефритта аның төрле төрләре бар. Кайбер төрләрдә алар бала таба ала. Ә кайберләрендә алар бала табуга рөхсәт бирелми аларга. Шуңа күрә бу олы проблема. Әлбәттә хатын-кызлар өчен. Хәтта рөхсәт бирелмәгән очракларда бар. Андый очраклар да бар. Ну, алар чөнки алар бала тап йөккә узса да, ул аңа да авыр була. Аң давлениялар да күтәрелергә мөмкин, отеклар да булырга мөмкин. Һәм балага да бу бик начар тәэсир итәчәк. Бу авыр. Бөер җитешсезлеге дигән диагноз бар бит инде. Менә андый балалар диализга бәйле, әйме? Менә бу бәйлелек балаларга нинди кыенлыклар тудыра? Менә шул хакта сөйләсәгез иде. Мондый диагноз белән ничә бала бездә учетта? Бөер җитешсезлеге кызганычка каршы елдан-ел арта инде, үзегез аңлыйсыз. Бүгенге көндә безнең бөер җитешсезлеге белән шундый гемодиализ, перитонеаль диализда торган 12 бала бар республикада.
Біз оларға республика балалар хастаханасында ярдәм күрсәтәбез. Оларға гемодиализ ясала, перитониаль диализ ясана, аннан инде трансплантация. Бу бүйірні көшіріп отырды деп атала инде. Гемодиализда әлбәттә инде ул аппарат аша канны чистартабыз балаларның. Перитониаль диализда ул балаларның корсак куышлыгы ярдәмендә ясыйбыз перитониаль диализны. Һәм трансплантацияны бездә ясамыйлар, трансплантацияны Мәскәүдә федераль центрларда гына ясалалар, трансплантация. Һәм ул иң оптималь вариант дип шутлана инде. Күбесенчә безнең балалар өчен перитониаль диализ ул кулайрак. Трансплантация ул оптималь вариант. Трансплантацияда инде балаларга безнең үлгән кешедән дә бүйірләрне күчереп утырталар һәм ата-аналардан күчереп утыртырга мөмкиннәр. Балаларда шулай. Бездә бит булды ахрысы республика РКБда. Республика хастаханасында андыны ясыйлар. Аларның да барганы, алар олырак балаларга ясарга. Бездән киткәч, юк, кичкенәләр белән Мәскәүдә генә шөгыльләнәләр. Кызганычка каршы соңгы елларны трансплантациялар кими башлады. Мәсәлән, 2017 елны 105 трансплантация ясалса Рәсәйдә, бу елны 50 трансплантация гына ясалган балаларга. Нәрсә белән бәйле икән? Ну, моның күптер инде моның ниләре. Юк, аның нәтиҗәсе Нәтиҗәсеннән түгел, бу ниндидер бик медицина сорауда түгелдер, бәлки. Онсын мин әйтә алмыйм нәрсә белән. Аннан безнең балалар трансплантологлары да әз бит. Ул 2 центрда ясала, берсе аның күбрәк уллар белән шөгыльләнәләр. Һәм балаларны бит тиз генә трансплантациягә да алып булмый. Алар ниндидер нигә җитәргә, күләмгә җитәргә тиешләр. 10 килодан мәсәлән олы трансплантологлар аларга мөмкин инде. Бәләкәй авырлыклы балаларны алар белән бер трансплантолог кына шөгыльләнә иде. Ну, менә бу елларны дип әйтәсе килә инде. Һәм алар шул вес белән безнең әзрәк бәйле бу ниләр. Ничә яшьтән рөхсәт соң ул күчереп утырту трансплантация? Аның яше юк, аның менә шул авырлыгыннан тора баланың. Менә все-таки статистика буенча 1 яшькә хәтле балаларда бармы шулай Россиядә? Трансплантациямы? Ну, онсын әйтәм. Юк, 1 яшьтән юк торган диләр. Ул әзрәк өлгер бала. Ул бүйірні күчереп утырткач күпмегә җитә икән? Онсы аның тора безнең бит иммуносупрессия дигән балалар гомер буе иммуносупрессия ысулар белән яшиләр. Һәм ничек инде алар донорны дөрес табамы, юкмы, онсы да бик мөһим. Трансплантантның яшәүе өчен. Ну, мәгълүмат буенча 5 ел трансплантат 70-80% яши. 10 ел инде 50%. Трансплантант белән ул балалар, ну, балалар түгел, бу улы яшьтәге өлкәннәрдә, аларда бөтен ул әллә кашан бара трансплантация балаларга караганда. Аларның трансплантант белән яшәү 30 елга да җитәргә мөмкин. Дөрес итеп аны алып барсаң, алар врачлар белән әйбәт мөнәсәбәттә гел алар астында нитеп торсалар, 30 елга хәтле бар шундый трансплантатлар яшәгән. Бу Мәскәүдә ясалаймы? Бу улы трансплантация, уллар трансплантация дип әйтелгән. Балалар трансплантациясе Мәскәүдә? Ну, балалар трансплантациясе безнең 10 еллыкта бар трансплантатлар яши. Безнең Түгел әйтә алмыйм. Ничек? Безнең республика хастаханасыннан балаларны җибәрү очраклары бармы соң менә? Бу елны безнең бер трансплантация ясалды, безнең хастаханадан. Безнең нефрология бүлеге бар. Республика балалар хастаханасында. Без аларны перитониаль һәм гемодиализда тотабыз да, аннан әзерләп, аларны трансплантациягә җибәрәбез Мәскәүгә. Җибәрдегез бу ел бер баланы? Бу елны бер балага ясадылар трансплантация. Аңа ничә яшь иде? Ну, ул яшүсмер яшендә. Ну, аларның бит авырлары да төрле. Трансплантациягә бит төрле авырлар белән алалар. Һәм ул авыру трансплантациягә бит бүйір җитешмәгәннең терминаль стадиясында гына алабыз. Аны бит яшса булмый, беренче стадияларда, икенче стадияларда. Шуңа күрә алар беренче стадиядан 4нче стадияга хәтле бездә дәваланалар.
Анан инде трансплантацияга кителе. Менә бу бала сездә башта дәваланды. Әйе, Ничә ел дәваланды ул? Ничә ел диализга йөрде? Ну, оларын мен хәзер әйтә алмыйм инде. Ул ниләрен. Берничә ел йөриләр алар нигә гемодиализга. Аларга бит донорны да табырга кирәк. Ул бит бик мөһим донор белән аның алар иммунологик яктан да килешергә тиешләр. Әйе. Ул донорны булай гына ансат кына табып булмый. Аларны башта шул иммунологик яктан тикшерәләр. Әгәр дә инде аннан килешсәләр, аларны алалар. Ә кайчанрак булды инде ул бала кайттымы соң инде хәзер? Әйе, ул хәзер аңа ясадылар. Бүгенге көнгә хәле әйбәт. Кайткач сезнең күзәтүдә инде, әйме табиблар Ул безнең күзәтүдә һәм Мәскәү белән инде алар элемтәдә торалар һәр чакны. Анда трансплантация. Менә бу гемодиализга бәйлелеккә әйләнеп кайтсак, анда менә атнасына ничә көнмә йөрергә мәҗбүр балалар, кайсы районнардан киләләр? Без бөтен республика белән эшләйбез. Шуңа күрә республиканың һәрбер төбәгеннән киләләр. Ә районнарда юкмы? Районнарда гемодиализ балалар өчен юк, кызганычка каршы. Димәк, әле бу юнәлешне үстерергә. Бу юнәлешне үстерергә кирәк. Безнең бик олы шәһәрләр бар. Шаллы, Нижнекамск, аларда да бәлки булдыр буладыр аны. Ну бүгенге көнгә безнең әле монда Казанда гына безнең республика балалар хастаханәсендә. Гемодиализга алар әлбәттә дә ул балаларның алар гемодиализга бәйле, алар хастаханәдә яши дип әйтсәк була. Чөнки алар 3 тапкыр атнага гемодиализ алалар 4 сәгать. Бу бик авыр процедура инде. Үзегез аңлыйсыз, алар социаль тормыштан да читтә торалар. Аларның тормышы гел стационар белән бәйле. Алар уку мәсьәләсендә ничегрәк андый балаларның? Уку мәсьәләсендә алар өйдә укыйлар, мәктәптән китергә мәҗбүр булалар, классташлары белән дә аралашмыйлар, дусларын да югалталар. Бу бик олы проблема инде, аларның стресс. Әлбәттә, яшь үсмер вакытында син шушы нигә килсәң гемодиализга име? Ул бит инде аның хәле мәктәптә дә укыган. Балалар белән дә, бүтән балалар белән дә аралашкан. Ә гемодиализда булганда алар барыбер мәхрүм булалар мондай социаль яшәүдән. Менә шу 12 бала дидегез, әйме? Әйе, хәзер бүгенге көнгә. Әйе, аларның менә шушыннан ничек коткарып буласың? Аларны ничек коткарып? Менә алар хәзер чиратта торалар трансплантациягә. Шуннан вакыт килеп җиткәч, донорлар табылгач, аларны әлбәттә трансплантациягә алачаклар. Шунда ук җибәрәчәксез инде, әйме, Мәскәүгә? Ә үзебездә менә бу трансплантация ясау турында әле сөйләшмиләрме безнең республика балалар хастаханәсендә? Кайчанрак? Ну, башта баш центрларда трансплантация күп ясый башласалар, бәлки безгә дә булыр аны. Менә бу чит кешенең бөере бит инде ул, әйме, барыбер трансплантация юлы. Андый хатын-кызларга бәби табарга ярыймы соң? Андый хатын-кызларга бәби табарга ярый. Анда мисал безнең бар, бала тапкан. Әлбәттә, ул һәр чакны табиблар белән элемтәдә булырга тиеш. Алар бала да табырга мөмкин. Аннан үстерәләр дә аларны. Ләкин трансплантатны сакларга кирәк инде. Чөнки ул бит әнисенең организмы бик олы нагрузка була инде. Бәби табу. Шуңа күрә трансплантатны сакларга кирәк. Бик игътибарлы булырга кирәк үзенең сәламәтлегенә шул трансплантатка. Ул бездә Казанда булган идеме? Әйе, бездә булган хәлләр. Андый бәби тапкан вакытлар булды. Аннары менә шул ук менә кеше йомышны үтәү инде, әйме? Кайбер кеше һич вакыт таба алмый, гел түзеп йөри торган вакытларда була бит инде. Менә ул кысталып йөрү, түзеп йөрүнең нинди тискәре нәтиҗәләре бар, зыянлымы ул? Нинди авырулар китереп чыгарырга мөмкин ул? Шулай 2 тапкыр мында 1 тапкыр сөю, әлбәттә ул әз инде. Кеше көненә берничә тапкыр сөйрәтә тиеш барыбер. Ул режимны сакларга тиеш ул. Сөю режимы. Әйе. Аның өчен суны да әйбәт итеп эшәргә кирәк. Без бит әле суны да эчмибез хәзер. Ул һәрбер яшь өчен үзенең нормалары бар су өчен.
Башта су эчәргә кирәк әйбәт итеп, аннан аны сиергә кирәк. Шулай булса, біз бу бүйір ширләрендә әзрәк күрерик бәлки, бәүел ниләрендә, проблемаларында күрмәсек бәлки. Суны бөтенләй эчми торган кешеләр бар, димәк, бу Күбесе хәзер бала-чагада суны бик яратмыйлар. Бәлки ул суның үзе беләндер дә бәйледер, бәлки ул тәмсездер дә. Ләкин балалар да, яшүсмерләр дә берсе дә хәзер су эчмиләр. Әлбәттә, менә безнең бу сидек юлы бүйір ширләре булганда, суны бит инде әйбәт эчәргә кирәк. Чөнки бүйір бит ул гел чистарынырга тиеш. Аны эчеп, сиясез дә, ул җылдырып чыгара инде шул бүйірләрне, сидек юлларын. Шуңа күрә аны режимы булырга тиеш. Ул әлбәттә, алай дөрес эчсәң, сисәң, ул бәүел ширләрендә азайта, бүйір ширләрендә азайта. Тагын менә нинди киңәшләр бирер идегез сидек юлларында проблемалар булмасын өчен, бүйірләр сәламәт булсын өчен, менә ниндидер ашау ягыннанмы, анда менә нинди режим ягыннанмы, нинди киңәшләр бирә аласыз? Киңәшләр күп инде ул. Беренчедән, әти-әниләргә үзләренең сәламәтләреннән башларга кирәк. Әгәр дә әти белән әни сәламәт булса, әлбәттә аларның балаларының да сәламәт тууы бит инде ихтимал. Шулай бит инде. Әгәр дә алар авыру булса, ул авыруны контрольдә тотмасалар, аналарда ул йөкле вакытны әле кисенләшү булса да, ул әлбәттә балага да тәэсир итә. Икенче, ул балаларга да игътибар булырга кирәк. Анализларны вакытында бирергә кирәк. Менә бу 3 айдамы, 1 айдамы диспансеризация вакытында әлбәттә сидек анализларын бирергә кирәк. Чөнки без әйтеп үттек бит инде, алар клиникасыз да үтәргә тиеш. Булырга мөмкин бүйір ширләре. Аннан су инде әйбәт итеп эчәргә кирәк. Вакытында сиергә кирәк. Кызларның вакытында безнең синехи дигән ниләр бар. Ул гинекологиядан күбрәк инде авыру. Гинекологлар аның белән шөгыльләнә. Балалар Ниндирәк авыру? Синехи. Асылы нәрсәдән гыйбарәт? Ниндирәк авыру дип әйтәм? Сращение малых половых губ. Ул җенес органнарының авыру. Аларны вакытында кызларда дәваларга кирәк. Малайларда ул инде баланы пастит дигән ширләр бар, фимоз, җенес органнарының ниләре. Аларны вакытында дәваларга кирәк. Аннан спорт белән шөгыльләнергә кирәк, физик эш эшләргә кирәк, дөрес ашарга кирәк вакытында. 3-4 тапкыр көнгә ашаса, ансы да әйбәт. Хәзер менә проблема температурага карап киенергә кирәк. Әлбәттә, яшүсмерләрнең бу проблемасы. Үзегез күреп торасыз, алар кедада да йөриләр, штаннардан да кыска гына, куртка да кыска. Чөнки күп кенә ширләр салкыннан була. Аяк эшсә, ул әлбәттә инде бүйір авырулары булырга мөмкин. Аннан үзеңнең ширене алар беләләр бит инде. Мин яшүсмерләргә һәрчак әйтәм. Үзегезнең авыруларыгызны һәрчак истә тотыгыз. Ул авыруны контрольдә тотырга кирәк. Аның өчен анализлар биреп, анда УЗИлар ясап торырга кирәк инде, елына берничә тапкыр. Һәм әни буласы чакны шул йөклелеккә әзерләнгәндә, ул авыруларыгызны да контрольдә тотырга кирәк. Аннар менә тагын бер авыру искә килеп төште әле, цистит дигән авыру бар бит инде, менә аны халык медицинасы чаралары белән дәвалаучылар бар. Менә сез нәрсә диярсез? Яисә дару белән генә дәваланырга кирәкме? Кемнәрдер анда кызыл кирпечне кыздырып, менә ничек дәвалана менә бу цистит дигән авыру? Цистит һәм ул кабатланмасын өчен нишәргә кирәк? Цистит ул сидек куыгы ялкынсыну инде. Ул острда булырга мөмкин, хроникта булырга мөмкин. Бу бик мөһим. Әлбәттә, мин кирпич белән дәвалалмыйм инде, мин бит нефролог. Без дарулар белән дәвалыйбыз. Аннан цистит төрле була бит. Юк, сез шулай пациентлар шулай дәвалана дип мин әйтәм. Сезнең моңа мөнәсәбәтегез? Юк, аңладым. Шулай дәвалангач, алар миңа киләләр инде. Шуңа күрә мин инде аларның нәтиҗәсен генә күрәм. Аңлыйсызмы? Шуңа күрә миңа инде аны дарулар белән дәваларга туры килә. Аны теге
халык ниләр белән дә дәвалап була инде аннан. Теге ул кирдән башын күтәрмәсен өчен. Ну башта врачлар белән ниләр табиблар белән дәваларга кирәк дип уйлыйм мин. Чөнки әгәр дә дөрес итеп вакытында дәваламасаң, ул аннан хроник процесска кишергә мөмкин. Ә хроник процессны аны дәвалау авыррак. Шуңа күрә без дарулар белән дәвалыйбыз. Ярый, Чулпан Илдаровна, менә бу бәүел тотмау проблемасы турында да кыскача гына әйтик инде. Менә бу проблема ул каян килеп чыга, аның сәбәпләре нидән, кемнәр күбрәк интегә һәм аны дәвалап буламы? Бәүел тотмауны. Бәүел тотмау сорау белән без 5 яшьтән генә кызыксына башлыйбыз, неврологлар да шулай. Бу нәрсә белән бәйле? Бала тугашында бит сидеген тотмый инде, әйме? Ул бит 20 тапкырда сия, 15 тапкырда сия. Һәм ул әкренләп үсә төшкәч, аның бәүеле дә үзен контрольга ала башлый. Менә 5 яшьтә бала үзенең сиюен контрольда тота, белә. Бәүелен тутырып, ул уже аны сиясе килүендә сизә һәм сия. Шулай бит инде. Ул 1-2 сәгать симешә дә торырга мөмкин. Шуңа күрә без бу сорау белән 5 яшьтән генә дәвалый башлыйбыз, аларны диагностика ясыйбыз. Ул авыру белән нефрологлар, урологлар, неврологлар шөгыльләнә инде. Аның сәбәпләре күп булырга мөмкин. Беренче ул неврология әлбәттә. Безнең яктан ул ялкынсыну инде үзендә шулай күрсәтергә мөмкин. Сидек кулы ялкынсыну. Яки бер аномалиялар, алар да шулай үзләрен күрсәтәләр бәүел тотмау белән. Шуның өчен без аларга анализлар бирдек тә без инде, аннан үзе ясыйбыз. Һәм шуннан карап, аларны ничек дәвалау, кем дәваларга тиеш, оннан беләбез инде. Әлбәттә, 5 яшьтә балалар төнлә симәскә тиеш инде. Алар сидекләрен тотырга тиешләр. Төне буе симешә, иртән генә аннан сиергә тиешләр. Шуңа күрә бу олы проблема, әлбәттә балалар өчен. Чөнки алар садикта да аннан сиергә мөмкиннәр. Кунакка да бара алмыйлар алар. Ул аларга шундый социаль яктан да ничектер комачаулы социаль яшәү өчен. Ә мәктәп яшендәге балалар белән сезгә еш мөрәҗәгать итәләрме? Менә шул мәктәп вакытында алар килә башлады инде, чөнки бәләкәй чакны бит инде Россия, әнисе сөйгән, анда әтисе сөйгән, алар аның белән бик шөгыльләнмиләр дә. Ә мәктәптә алар теге бер-берсе белән ныграк аралаша башлый. Бер-беренә кунакка йөриләр, лагерьларга китә башлыйлар. Менә шунда ул проблема килеп чыга инде. Шуннан алар ул проблема белән безгә киләләр. Күп очракта ул неврология. Бәүел тотмау. Һәм безнең авырулар бар инде. Ансы төрле сидек юлының кимчелекләре булырга мөмкин. Тумыштан булган кимчелекләр менә үзләрен шулай күрсәтәләр. Шул ук уртер гидронефроз, безнең сезнең белән әйткән гидронефрозлар, алар да шуның белән шундый клиника бирергә мөмкиннәр. Дәваланамы соң инде? Ул дәвалана, неврология ул әйбәт дәвалана дип әйтсәк тә була. Безнекеләр әгәр дә инде шундый уртер гидронефрозлар ниләр булса, аларга операция ясыйсың, ялкынсынулары булмаса, ул да әкренләп китә дип әйтсәк була. Һәм 18 яшьтән соң да буламы бу проблема? Кайбер кеше картайган көндә дә шуның белән кызганычка каршы. 18 яшьтән дә була дип әйтеп була. 18 яшьтән дә була. Но без аларны күрмибез бит инде, без балалар белән күбрәк шөгыльләнәбез. 18 яшькә хәтле. Кайбер чакны әти-әниләр үзләренең улы балалары турында да сөйлиләр, аларда да булырга мөмкин. Бу теге ничектер нәселдән күчү дигән әйбер дә бар инде. Ул нәселдән күчә торган авыру. Чөнки күп вакытны ул балаларның туганнары берәрсе булса да сия. Шул алар күбрәк ул яшь үсмер яшькә хәтле бетә. Ул бәүел тотмау.
12 яшьләргә, менә шундый яшьләргә бетергә мөмкин. Үзеннән үзе. Без дәваламасак та бетергә мөмкин. Менә болай сәламәт бала, менә шу 10 яшьләр тирәсендәге бала инде, яшүсмерләр, норма булганда инде бала кичтән йокларга ята да, иртән генә уянгач кына сөяргә тиеш. Төнлә белән уянып Төнне алар симиләр, алар тота алалар ул бәүелне. Ул тула, аннан иртән сия. 10 яшьтә ул тотырга тиеш. 5 яшьтән ул уже тотырга тиеш. Менә 3 белән 5 яшь арасында ул әле тотмаска мөмкин. Атнага 2-ме, 3-ме анда сиергә мөмкин төнне. 5 яшьтән ул инде тотырга тиеш. Аңлашылды. Ярый, Алиса, рәхмәт сезгә. Тагын үзегездән өсти торган ниндирәк сүзләр бар? Әйтелмәгән сүзләрегезне әйтеп бетерегез. Тагын нәрсә өстәргә була менә бу проблемалар буенча, бир проблемалары буенча? Бир минем нәрсә дип әйтәсез? Әтәнеләргә әйтәсе килә инде. Игътибарлы булыгыз үзегезнең балаларыгызга. Чөнки күп кенә вакытны алар шундый ниләр белән киләләр. Ул бала инде берничә көн эше ортаны, сидекнең төсе дә үзгәргән, ис чыккан сидекнең. Алар берничә көн шуны чыдап ята дип әйтим инде. Аларга игътибар итмиләр. Шуннан инде бик нык клиникасы ныграк үсә төшкәч, бала да инде эшен авырта, сиюе дә үзгәрә аның, шуннан гына киләләр. Вакыт үткән була инде. Чөнки вакытында даваласаң, күп авыруларны бүтән бер кашанда кабатлап тормаска мөмкин. Һәм ул хроникка күчми вакытында даваласаң. Шуңа күрә игътибарлы булырга кирәк. Төсендә карарга инде, Төсендә, исендә алар бит исе берничә көн булды инде дип әйтәләр. Нишләп анализ бирмәдегез дигәнчә, үтәр дип уйладык дип әйтәләр инде алар. Менә шундый ниләр. Олылар, яшүсмерләр, алар бил авырта диләр, димме? Йөриләр шул бил авырта, бер кеше аңа игътибар итми, ата-ананың вакыты юк, бөтенесе эштә, анализ бирергә инде вакыт юк. Шуннан алар безгә берничә айдан да килергә мөмкиннәр. Әлбәттә, инде ул хроник процесска әйләнүе булырга мөмкин. Безнең менә Татарстанда нефролог табиблар җитә микән? Әллә ихтыяҗ бармы әллә? Бүгенге көндә ихтыяҗ бик күп дип әйтсәк тә була, чөнки нефрологлар бүгенге көндә Чаллыда бар, берничә генә кеше, һәм Казанда бар. Нефрология бүлеге хастаханәдә бездә, республика балалар хастаханәсендә һәм Чаллыда бер бүлек бар. Һәм шуңа күрә ихтыяҗ бик күп инде. Нигә килмиләр икән бу юнәлешкә? Соң ул безнең белән генә бәйле түгел бит инде. Медицинада мөгаен шундый проблема бар дип әйтик. Шуңа күрә нефрологлар җитми. Балалар бик күп нефрология авырулары белән, бөйрә авырулары белән. Ләкин нефрологлар җитми. Ягъни менә районнарда юк. Районнарда нефрологлар мөгаен юк. Алар монда килергә тиеш. Алар монда килергә мәҗбүр булалар. Чаллыда менә бар, һәм бездә генә. Шуңа күрә Сезнең эшегез менә урологлар белән бергә хезмәттәшлек итәсез инде. Әлбәттә, без нефрологлар белән бергәләп эшлибез. Кулга-кул тотышып дип әйтсәк була. Чөнки безнең республика хастаханәсендә ул бигрәк тә инде күренә. Бездә бит инде иң авыр балалар безгә мөрҗәгать итәләр. Шуңа күрә без аларсыз бер кайда бара алмыйбыз, алар безсез була алмый. Без бергә эшлибез. Әлбәттә, безгә районнарда бөйрә авыруларын дәваларга педиатрлар булыша. Чөнки күп кенә ниләрне авыруларын алар үз өстенә алалар. Һәм урологлар булышырга мөмкин районнардагы булган инде. Ләкин авыруларны инде бездә дәваларга кирәк. Якынча әйтә аласызмы санын менә республика хастаханәсенә елына ничә кеше мөрәҗәгать итә балалары белән бергә инде? Һәм күпмесенә операция ясала? Онсын якын әйтәм, ул бик күп ниләр бит инде. Ул урологларга бу сорауны бирергә кирәк операция буенча. Ярар, алайса, рәхмәт сезгә кызыклы мәгълүматлар өчен. Рәхмәт. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.